Тосма СССРның йөзе кашы зур бер чорының тарихи бизәгенә үрелде. Менә яңа Татарстан тарихына да язылырлык яңа проектларыбыз бар. Моңарчы без Кырым, Кавказ, Урта Азия якларында гына үсә дип белгән виноград йөзем безнең культура булу өчен дә ваклы. Республиканың асыл егетләре төньяк зонада виноград үстереп аны җылы җирдә җитештерүчеләр сафына басмакчы. Хәзер үзегез инанырсыз. Ялан кырда бернинди тәҗрибәсез башлаган эшләре инде бүген җимеш бирә. Уңыш сыры сатып алу мәсьәләләре һәм яңа кәсеп турында Фәйрүзә Мәҗитова беренче виноградчы фермер янына барып белде. Бусы сорт Арго. Моның нинди плюс бар шул сортның, то что лоза вызревает без проблем. Они уже коричневеют, күренеп тора моны уже. Бу кишмиш лучистый. Аның әле окраскасы не полностью җиткән инде монда. Это сорт эталон. Ну и видок у него, да, как эталон. 80 төрле сорт яшел, кызыл, кара, ал. Рәт-рәт булып тезелеп киткән йөземнәр Кама Тамагы район үзәге янындагы кырда үсә. Безнең яклар өчен яңа җимеш бу. Үстерүчесе авыл эшмәкәре булырга хыялланган шәһәр егете. Ничек сез монда менә шул чип-чиста кырда шундый виноград үстерү өчен башлап җибәрергә булдыгыз? Ничек килеп чыкты ул гомумән? Ну, качандыр уйда бар иде инде, то, что сельхозбизнесом заняться. Но потом это когда-то ушло в далекий ящик, как говорится, да? И она так получилось, что, короче, когда по дороге ехал на машине, увидел плакат с продажей земли в другом регионе, там, не здесь вообще, то есть. И вспомнил то, что что-то я там хотел. И я нас задумался, на сешлере, на сталтоторганда, кишерманда, картошку манда, еще что-то. И вспомнил, что у меня бар друзья инды, которые выращивают виноград. Созвонились, обсудили. Вот. И шла киттинду, анасын җиризләр атында моны Камскига җиттем инде, монда таптым. Шул танышларыннан үсентеләр сатып ала. Хәзер монда 2500 төп бар. Утыртканның 2нче елында ук җимеш бирә башлыйлар. Ә виноград уңышы 5 елдан соң яхшы була икән. Демәк, киләсе елга монда да шактый уңышка өметләнәләр. Виноград бит ул как инвестиции больше. Моны клубнику нататала, шул елны, допустим, стараются уже вернуть, допустим, вложенные деньги инде. А виноград моны утыртасың, эти ел китәсең. И где-то что-то упустил. Там пасники не добирал, уже развитие приостанавливается, не так растет, как надо, допустим. Виноград үстерүнең 1000 төрле нечкәлеге барлыгын ул үзе тотынгач кына белә. Алган җиренең авышлыкта булуы отышлы, ә менә һава шартлары фермерны еш кына куркуга да сала. Вот именно погодные условия инде шел виноград опасно, и в первую очередь возвратные заморозки. То есть возвратные заморозки могут утрясти вообще все на один сезон полностью. Виноград турында барысын да белергә интернет һәм чит төбәкләр тәҗрибәсе ярдәм итә ди фермер. Чөнки бездә барып күреп сорашырга булай күпләп үстерүче юк. Уңыш яхшы чыксын өчен вакытында суын сибеп, яфракларын кисеп, авырулардан коткарырга кирәк. Опрыскивание, допустим, от болезни, чтобы ничего не заболело инде. Шынардан тыдында все, и потихоньку уже каждый год мен учился, то есть и вот получил то, что получил. Бу бизнеска ул 5 миллион сумга якын акча кертә. Шуның миллион ярымы эш башлаучы фермерга бирелә торган дәүләт ярдәме. Калганы үз куллары белән. Ачык кырдагы куакларны бәйләргә, баганаларны да үзләре ясап утырта. Төзелеш эшләрен әтисе Ришат абый башлап йөри. ПГС, ком кушам, цемент. Шулай формайтам да. Дөрмишалкада 2 суткадан чыгарам, шулай. Улының виноград үстерә башлавын белгәч тә, әти кеше җаны тәне белән ярдәм итә башлый. Әти сүзе бер була. Улым тырышсак була дидем. Каршы килмәдем. 2,5 гектар җирдә 4 эшлиләр. Шулай ук сарай төзеп гомер итәләр. Шәһәрдә яшәгән гаилә тормыш көнкүрешен тамырдан үзгәртеп, каладан авылга күченеп кайта. Айратка дусты Илдар да булыша. Аның кулыннан кайчы төшми дә диярлек. Убираем пасынки, допустим. Хәзер без виноградның ян ботакларын алабыз, алар бөтен көчне тамырга бирергә тиеш. Мин элек суши барда пешекче булып эшләдем. Минем өчен дә бу яңа хезмәт. Айрат чакыргач монда килдем. Бергәләп башкарып чыгарбыз дип уйлыйм. Биеклеге 2 метрдан артык. Монда яшь куаклар да бар. 4 ел элек утырткан виноградлар да бар. Алар быел шактый гына уңыш биргән. Әйтик, бер тәлгәшнең авырлыгы 2 килограммнан артык. Ә менә монысы кило ярымга җитә. Виноградларны алдан җыймыйлар, сорап килүчеләргә сабактан үзеп бирәләр. Без барында килүчеләр булмады. Ә еш кына монда туристлар килә икән. Алар җирле виноградны теләп сатып ала. Пока без сатабыз моннан. Туристы приезжают, киләләр инде, и местный халык инде килә тоже, алар Казаннан ким килә, шулай керәләр, алар с куста кисеп бирәбез, алар пробуют, оценивают,
Бу җиләкләрнең тәмен үтеп барышлый президент Рөстәм Миңнеханов татып карап телефонына төшереп алган. А что мы это где-то в другом месте покупаем? Вот примерно. Вот, у меня берите, конечно. Президент өчен дә бу яңа тәҗрибә булган. Яңа эш башлаган фермерга эшне дәвам итү өчен шартлар булдырабыз ди ул. Ә фермерның үз хыялы. Ул бу урында теплица булдырып виноградларын җил яңгырдан сакларга тели. Әлегә алар ачык һавада җаны тәне белән үз эшенә мөкиббән киткән фермер тәрбиясендә әйләнә-тирәнең бизәге булып үсеп утыра. Кама Тамагы районыннан Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.